Кузы Көрпә һәм Баян салу дастаны. Ак хан белән Кара ханның хатыннары иккә калгач, ир бала белән кыз бала туа калса, аларны үзара яшәргә сүз бирәләр. Вакыт җиткәч, балалар туа. Ак ханда ир бала Кузы Көрпә, Кара ханда кыз бала Баян салу туалар. Тууга аларның колакларын тешләтәләр һәм Баян салуны Кузы Көрпәнең яшәшелгән кызы дип игълан итәләр. Кузы Көрпә туып аз гына үтүгә, Ак хан үлеп китә. Кара хан мәкерлек белән Ак ханның көтүлекләрен, биләмәләрен үзләштерә һәм Кузы Көрпәне әнисе белән еракка озаттыра. Шулай итеп Кузы Көрпә бер ни дә белми, әнисе белән үз көннәрен ярлылыкта көтә башлый. Кузы Көрпә егет булып җитешкәч, бер юлаучыдан Кара хатын кызы Баян салуның үзенең хатыны икәнлекне ишетә. Әнисе төш күрүе турында, Баян салу белән бергә була алмаячаклары турында улына йылый-йылый сөйли. Баянны эзләп чыгуы аның исәнлеге өчен куркыныч булуын әйтә. Кузы Көрпә әнисенең бу сүзләренә колак салмый, хатынын эзләп чыгып китә. Баян салуның биләмәләренә килеп җиткәч, аңа көтүче булып яллана, уңай вакытны чамалап, хатынының юртасына керә һәм барын да сөйли. Алар бергә яши башлыйлар, мәхәббәтләре артканнан арта бара. Бу хәлләрне ишеткән Кара хан мәкерле план корып, Кузы Көрпәне үзенә кунакка алдыра. Кузы Көрпәне Кара хан бик ачык итеп каршы ала. Аракы белән сыйлый һәм кире юлга озата. Озатырга чыккан Кара ханның углы Кузының аркасына агулы угын атып җибәрә. Яраланган һәм агуланган Кузы бер тирәк янында җиргә егылып үлә. Кайтыр вакыты җиткән ире кайтмау сәбәпле, Баян салу аны эзләргә Тургайын җибәрә. Тургай Кузы Көрпәнең кайда ятканлыгы турында кайтып сөйли. Баян салу тиз генә кулына ике яклы хәнҗәр ала, атка атланып далага чаба. Иренең үле гәүдәсен табып, хәнҗәренең бер ягын аның йөрәгенә кадый, икенчесенең өстенә үз йөрәген батыра. Кызның җирияләре эзләп килгәндә, канга баткан Баян салу инде жан биргән була. Бу хәлләрне ишеткән Кара хан йылый-йылый әлеге тирәк янына төрбә салдырып, бу ике гашыйкның тәннәрен шунда куя. Кузы Көрпәнең әнисе. Бүген дә балам, төш күрдем яман, куйныңда 30 бүресе балам, кырынның 40 бүресе балам, алардан ничек чыгарсың балам. Кузы Көрпә. Бүген дә яман, төш күрдең инәй, куйнымда 30 бүредер инәй, кырының 40 бүресе инәй, 40 сеңелемә охшыйлар инәй. Баян салу ук алып барып, ник аттың агай, ак киек атып килдеңме агай, ак киек ите тәмле дип агай, менә нәрсәне китердең агай. Кузы Көрпә. Имәннән таяк алырбыз Баян, илдә бер сылу сайларбыз Баян. Илдә бер сылу табылса Баян,
ismin Kuzu deyip kuşar biz bayan, ismin Kuzu deyip kuşar biz bayan.